Гайфуллинар семьясын тәкъдим итәм бу зур бәйрәмдә. Һәм мин татар костюмы турында сөйләргә тиеш. Гайфуллинар гаиләсе вәкиле фестивальдә катнашучыларга минем гаиләмнең мәдәни традицияләре һәм гореф-гадәтләре дигән исем астында татар милли киемнәре, аларның тарихы турында сөйләде. Яшьләр үзәге фойесында барлыгы 6 гаилә мәйданчыгы ачылды. Маленький Коран, как реликвия в нашей семье, хранится уже порядка 100 лет, потому что он передается от моей прабабушки. Вот. И его можно читать при помощи маленькой лупы. Но мы просто его храним и бережем. Газизуллинар гаиләсе гаилә ядкәреннән тыш ретро-фотографиялар күргәзмәсен, шулай ук генеалогик агач схемасын булдыру буенча тикшеренү эшенең нәтиҗәләрен тәкъдим итте. Наша ветка, вот здесь бабушка моя, и у нее 4 детей, муж умер рано, она воспитывала их, и вот я, Газизуллина Резида, вот моя мама, папа, Газизуллина Резида, и Денислам, вот моя дочь Малике. И вот сюда клали, значит, монетку и пшено или какой-нибудь, да, и она давала достаток семье. Милли мәдәниятләр Салават күпере мәйданчыгында декоратив гамәли сәнгать күргәзмәсе экспонатлары белән танышу узды. Фәния Хуҗина җирле сәнгать мәктәбе укытучысы, йола курчаклары ясау белән шөгыльләнә. Аңа бу эштә укучылары да булыша. Традиционная, тряпичная русская народная кукла. В каждой семье они имелись, как только рождался человек, делали пеленашку. Вот. Эта кукла, вот здесь маленькая, да, пеленашка, ее клали около младенца, и она была обережная, заместительная кукла. Она принимала на себя все злые духи. Биредә шулай гаилә рецептлары буенча традицион татар ашлары әзерләү буенча мастер-класс үткәрелде. Шуннан соң катнашучылар һәм тамашачылар аларны татып карады. Бүген безнең бәйрәм көне, безнең библиотека белән молодежный центр белән бергәләштергән семейный фестиваль. Ул положение саны безнең китапханә үзләштерде. Бөтен библиотекадагы шушындый семейный фестивальләр үткәрә. Нәтиҗәләр буенча иң яхшы эш катнашучы билгеләнәчәк. Призлы урыннар яулаган китапханәләр традицион район библиофестында үз бүләкләрен алачак.